Без бүген балалар сезнең белән рус халык әкияте Шалканны күрсәтербез. Борын заманда яшәгән ди әби белә бабай. Бабай шалкан чәчкән ди. Шалкан бик зур булып үскән ди. Шуннан соң бабай шалканны тартырга чыккан. Тарта икән, тартып чыгара алмаган. Шуннан соң бабай әбине чакырган. Әби, кил монда, шалкан тартышырга. Хәзер килә. Әби бабайга, бабай шалканга тотынып, тарталар, тартып чыгара алмаганнар. Шуннан соң әби кызны чакырган. Кызым, киләм монда, шалкан тартышырга. Хәзер килә. Кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга тотынып, тарталар, тартып чыгара алмаганнар. Кыз шуннан соң Акбайны чакырган. Акбай, киләм монда, шалкан тартышырга. Гав, хәзер киләм. Акбай кызга, кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга тарталар ди шалканны, тартып чыгара алмаганнар. Шуннан соң Акбай псине чакырган. Пси, кил монда, шалкан тартышырга. Мяу, хәзер киләм. Пси Акбайга, Акбай кызга, кыз әбигә, әби бабайга, бабай шалканга тотынып, тарталар, тартып чыгара алмаганнар. Шуннан соң пси чакырган тышканны. Тышкан, киләм монда, шалкан тартышырга. Хәзер киләм. Тышкан псигә, пси Акбайга, Акбай кызга, кыз әбигә, әби бабайга тарталар ди шалкан чыгып та киткән. Шуның белән әкият тә